Йылғалар шешенеп толған, бірер яңғырмы керек, йөгерергә уйнап, дулап, әллә біраз иртәрәк. Қарғалар уя қырғаннар, төннәрен шактый салқын, яңғырар тиздән һавалар, тырналар якын. Тупыл ботаклары яшел, жан ингән бүреләргә, ак кайын кызын яшьтәшен жай көтә кадерләргә. Яр буйлары тулы шау-шу, гүзәл шашкан хисләрдән, китмичә тор әле ташу, иркәм кайтып җитмәгән. Төбәкләрдә, тирәкләрдә тормыш җанланып килә, хәтта минем йөрәктә дә хисләр яңарып килә. Исертте бугай яз исе, нечкәртте күңелемне, йөрәккәем янганда син көл булып түгелемме? Сүрелмәмен, түгелмәмен, ашкынырмын яшәргә. Язгы җир ачык күңелгә, гел матурлык шешәргә. Resim ol başta nичектер йөрәктә башлана. Син моторлыкны күреп аласың. Менә шул моторлыкны башкаларга җиткерер өчен минем теләгем туа ягозга төшерергә ул моторлыкны, ул күренешне. Менә шулай инде. Моторлык бар бит ул, карагыз. Әгәр дә син сүзләр белән нәрсәндер tasvirlay алмыйсың икән, билгеле инде ул вакытта карандаш, ручка аласың һәм күңелеңдәгене инде рәсем аркылы әйтеп бирергә тырышасың. Кай вакытта шулай була, что рәсемдәгене син нәрсәдер әйтеп бирә алмыйсың. Ул вакытта инде шул күңелеңдә яткан tasvirлау өчен сүзләр эзли башлыйсың, сүзләр табасың. Язмыш, рәхмәт укыйм сиңа. Бу йолдызлы зәңгәр төн өчен. Хыялланып берәү сөеклесен, минем кебек уйлап сөенсен. Йоклый алмый яткан ярсу җаннар, яр буйларын урап кайтсыннар. Бер-берсенә гыйшык-мышык тоткан мутбакалар җырлап ятсыннар. Язмыш, рәхмәт укыйм сиңа, сандугачлы сихри төн өчен. Тау битендә җим-җим учак яна, нур балкыта икән кем йөзен. Гашыйклар мәсреле учак яккан, язмышыннан качкан бер җанмы, көтүчеме мәзәк сүзләр сөйләп, ачык авызларны җыганмы? Кәҗә белән сарык түгелле иш, әкиятләрдән ерак кителгән. Дустым микән, туган ягын сагынып, кайтып җиткән җирнең читеннән. Язмыш, рәхмәт укыйм сиңа, үткәннәргә илткән төн өчен. Нинди якын дусларым бар иде, югалттым шул инде күбесен. Язмыш, үтенеп сорыйм синнән, чын күңелдән җаным кушканча. Хәсрәтемдә менә минем белән очрашырга килгән дусларга. Рәхимле бул, зинһар, рәхимле бул. Син бер үтә минем теләкне, дусларымның матур язмышлары шатландырсын минем йөрәкне. Бу көтмәгәндә килеп чыга. Хыяллар, өметләр, ләкин тормышның үз шахмат йөреше. Син көтмәгәндә тормыш әсирлегенә төшмәссеңме? Әйләнә-тирәдә кеше шул кадәр күп. Ләкин бу тормышта кылган гамәлләрең өчен син бары үзең җавап бирәсең. Менә мин бәлки шагир да булмас идем. Бәлки рәссам да, рәсем дә ясамас идем. Әгәр дә аягым белән йөрсәм, нинди булса, бер инженер булырга минем исәбем бар иде. Менә тормыш башкача килеп чыкты. Әтинең әтисе Сәгир бабай.
Bizden tereze yanına jeyip oturaydı. Bir taşlarınıkına kağıt alaydı babay. İyi mine şol kağıtdan atlar kesip yasıydı. Yalarını kışkın indetigi yuş terezege yapışça. Bizge endi şondu motor bolup görüneydi ol Miňa da vagonlar yasıydı bizim avul yanından poyuz uza. Belki şundan şol motorluk küçük kalgandır ezbine, kada olsa yürek yakıp kalgandır. Әхмәт авылы Гакил Сәгыйров өчен изге җир. Ул аның туган авылы. Биредә аның бала чагы үткән. Югыйсә барысы да яхшы башланган, һәм ул шулай дәвам ителергә тиеш булган. Уңышсыз ясалган операция тормышка ям белән караган егетнең язмышын хәл итә. Гакил Сәгыйров алдагы гомерен урын өстендә үткәрергә мәҗбүр була. Buna küp mil min avrup yatam indeyim. 50 kaçandı birli. Min üzümün bir kaçanda orasında yatkan itip siz gelim yok, görgelim yok. Koyadır yerim, koyadır nesedir işleyim, kimgedir varam. Гакил Сәгыйров бу мәктәптә сугыштан соңгы елларда укыган. Дөрес ул вакытта мәктәпнең бинасы агачтан төзелгән булган. Соңгы елларда мәктәп үзгәртелеп таштан төзелгән. Сыйныфташлары, чордашлары әйтүенә караганда, Гакил Сәгыйров мәктәптә барлык фәннәрне дә бары 5 билгеләренә генә үзләштергән. Нык ихтыяр көченә ия, үз максатына ирешүчән булуы белән сыйныфташлары арасында аерылып торган ул. Менә бу Гакил Сәгыйровның укыган мәктәбе. Без шунда инде бергә укыдык. 5нче класска кадәр. Арабайтак, шуннан җәяү килеп, дәрескә 1 минутта соңга калмыйча, дәрестә утырып, укып бетергәч инде кабат китә иде Әхмәткә. Аның экзаменнарында да бер нинди фәненнән дә дүрт чыкмады, гелешләгә укыдым. Гакил абый безнең мәктәптә укыган. Минем әниемнең сыйныфташы да ул. Ул оптимист. Һәр вакытта да ул һәрбер очрактан чыгу юлын табырга мөмкин ди. Бары тик төшенкелеккә генә бирелмәскә ди. Бу аның шигырьләрендә һәм рәсемнәрендә генә түгел, менә шулай тормышта аралашкан вакытта да нәкъ шулай чагыла. Ул кайдан гына сүзләр табып бетерә. Менә аның белән кәефсез чагында көлдерә дә ала ул. Гомумән яшәү кеше биреп китә, дәрт уята. Ул миңа бик ошый, чөнки ул безгә килгәне дә бар, ул безнең гаилә дустыбыз. Ул менә бер шигырь миңа багышлап, миңа һәм энемә багышлап язган иде. Гөлназ апам дигән шигырь. 5 яшьлек нәни Гөлназның апа буласы килә. Сеңелле күрше малайдан көнләшеп өйгә керә. Әнием больниска барып, бәби алып кайт инде. Кайтам дип әйтәсең. Миңа былтырдан бирде. Күрше Радик сеңелесен уйнап тормый бит миннән. Миңа алып кайт дигәнче, акчасын үзем бирәм. Больниска барып әнием. Мин инде шигырьләрне 4нче ел язам. Гакил абый килгәч, миңа үзенең биремнәрен һәм киңәшләрен бирә. Иң соңгы тапкыр килгәндә ул миңа шалкан тартучы бабай турында шигырь язарга кушкан иде. Шул шигыремне мин сезгә дә укып күрсәтергә телим. Кичкенәдән иң яраткан әкиятем ул шалкан. Башка әкиятен тыла, шалкан истә калган. Әгәрдә кешеләр әйтсә миңа, кара бу рәсем нинди матур килеп чыккан дип. Матур сүзе бит ул бик зур эчтәлекле сүз, беләсезме? Нинди генә җырларга, нинди генә каягына карасак та матур сүзе, ул матур, бөтенләй үк матур дигән сүз. Менә кешеләргә ышарлык итеп, кешеләрне бераз булса да аларны ничек әйтергә кирәк, үзеңнең рәсемең белән хайран итү, бераз булса да, ничек тә булса. Менә шунда инде мин бөтен миемне күрә идем.
yazarga aytып, мен тенне яратам, чөнки бөтен нәрсә туктала, син генә үзең генә каласың. Бөтен дөньяда үзең генә ничектер, үзең генә бар шикелле хис итәсең. И бөтен хисләрең, бөтен уйларың белән син үзең генә. Тот та яз, уйла, эшлә язганың өстендә. Йылдызларга карап ят тагында ачык тәрәзәдән. Менә төн минем өчен иң шул яхшы вакыт иде. Бәхет дибез. Күргәнебез бармы соң? Бетереп бәхет эзлибез. Кайсыбыз табармы соң? Бәхет тигезме байлыкка? Ефәкме ул? Атласмы? Буйырсак алтын балыкка шын бәхетне тапмасмы? Нәфес капчыгы бик тирән. Кичә табылган бәхет бигрәк бәләкәе икән. Зурысын эзләргә вакыт. Ринат белән коляскада мин отырган кайтып барам. Минем алдан ерак түгел бер 5-6 метрда гына бер катын кайтып бара. Яшь кенә бер 3 яшьлек кызын тоткан. Икәү инде яман сөйләшеп кайталар. Нидән сукмактан кайтып баралар. Менә әзрәк киттеләр дә тегеләр алдарак. Кинәт кенә теге кичкенә кыз нитте, чүгәләде. Чүгәләде дә әнисенә нәрсәдер күрсәтә. Әнисе дә аның янына чүгәләде. Ринатка мәтәм туктале. Не сөйләр икән булар. Теге миңа кызык инде барыбер. Мин шундыйларны яратам. Шундай көтелмәгән ситуацияләрне. Мәтәм тыңлыга туктаган. Туктадык без дә торабыз. Алар икәп сөйләшәләр инде, сөйләштеләр, нәрсәдер күрсәтә җирдән. Теге кичкенә кыз Ярар, тордылар да киттеләр. И теге кыз берничә адым китә дә тагы әйләнеп карый шул төшкә тагы. Мин Ринатка мәтәм син узып китмәле. Шул җирне карыйга нәрсә бар икән анда. Килеп җиттек, карыйбыз. Теге ике таш арасыннан кичкенә генә бер аппак чәчәк күренеп тора икән чыккан. Менә кичкенә генә кыз аны күреп алган бу чәчәкне. Ан таптамады да, нитмәде дә. Әнисе зәргәдә кушмады ахыры. Менә бит ул кыз үскәчтен менә шундый матурлыкны күрүчән булачак.
шагирге her vakit nersege de bulsa, kimge de bulsa biraz gaşık bulup yaşarga kerak. Mine, eğer de sen tege pasman eken gibi bütünesine karar versen, menimçe bir neydi şeker kelip çıkmaz edi o. Yok, yalap yatsan bilgili tağından açar. Buna kelip, karap, batırlıkını tayıp, bütünesine açık gezin bile, açık günün bile karar versen, motorlukta görüne, bana yazar için işte tabula. Вот mine motorlukның kişi menimçe. En keçli nerse o. Bir tanesini jеңе turgan nerse.